Radishi furamındağı münçağa Roza apa indi 2 gün şaltırata, tik trubkana oluşu gına yok. Ләкин bu, yortı bəli. Герцен урамындағысы ремонтқа ябылғаш ғойләнің шығымнары бірме-бір ортқан. Кирпич зауды районында урнашқан мүншада пенсионерлар үшін тошламалар қоралмаған. Онда барып қойту үшін де оқша керек. Барысын бірге есеплесең, 2 кішіге бұл ғойлі 250 сумнан артық оқша сарыф ете екен. Тошламаларыны қолдырсыннар еді инвалидтарға. Веткер заводтанда 110 сум, мұндай күндеріне, суббота, воскресенье 130 сум. İnvalidlere kartlar bir andı akşalarını koydan alsınlar. Герцен урамындағы мұнша хазір шәхси ішмәкер қолында. Мұнда келушіге келгенше шәһәр жетекшілігі мұншаның яңа хужасына пенсионерлар һәм инвалидлар үшін тошламаларын соқлап қалу шартын қоя. Приходит, даже мыться приезжает еще, не знает, что закрыто, с вениками приходит, это, мол, давайте это, когда откроется, когда нам прийти мыться, зайдут, удивляются, что все разобрано. Бу бинаның мунча булуын әлеге бары иске токташыклар искертә. Демонтаж вакытында биредә күп нәрсәне сүтәргә, уатырга туры килгән. Шул сәбәпле план проектка прораб көн сайын үзгәрешләр кертә. Аның нигезендә артык тәрәзәләрне тумалаганнар, бүлмәләрне зурайту максатыннан оралап торучы стеналарны сүткәннәр. В первую очередь надо завершить канализацию, то есть разобраться с полами. Отбить сетку, плитку со стен, чтобы делать новую уже, делать гидроизоляцию. Иң элек миш ягу бүлмәсен төзекләндереп бетергән ниятлиләр. Газ үткәрү өчен биредә барысы да әзер булырга тиеш. Иске мишләрне сүтеп, яңаларын урнаштырачаклар. Алар газ белән дә, утын белән дә ягылачак. Бирләре бу эшләрне башкарганда, икенчеләре түбәне ясый. Эшлисе эшләр әле байтак. Билгеләнгән вакытка өлгерергә тиеш без дип. Ышандыра Энергонефтехим җаваплылыгы шикле җәмгыятьнең прорабы Виктор Малахов. Сроки, если конец июля, успеем, это людей добавляем постоянно, так что это должны успеть. Мунчаның тышкы ягы да үзгәрәчәк. Территориядә машинаны куяр өчен урын ясарга ниятләгәннәр. Бирегә илтүче юлга асфальт салу мәсьәләсе дә уңай якка хәл ителгән. Моның өчен шәһәр алдан ясалган смета буенча 1,5 миллион сум акча бүлеп бирәчәк.